Чираттагы кытлау сәләмебез безнең зур чиркли авылына юллана. Исәнмесез, Галия, дип башлана әлеге кытлау хаты. Минем яраткан хатыным, Бирюкова Зәйнәп, үзенең матур туган көнен, ынтылмаслык 60 яшьлек юбилеен каршылый, дип яза безнең почтага аны нык хөрмәт итеп, шашып яраткан тормыш иптәше Мәнир абый. Улы Ринат, килене Гөлия, оныклары Алсу, Мәрьям һәм Димия. Яраткан хатыным белән без кулга-кул тотынып, 43 ел бергә гомер сукмаклары буйлап атлыйбыз. Тормыш ул бер төрлечә генә булмады. Авыр чакларын, киртәләрен күп безнең алга куйды ул. Тик бар кыен минутларымда минем янәшәмдә хатыным булды. Шуңадыр инде мин сынмыйча, сыгылмыйча һаман алга атладым. Бүген аның юбилее көнне алдында баш иеп рәхмәт әйтәсе килә сөеклемә. Алтындай йөрәкле, киң күңелле, кояштай җылы, ягымлы, газиз тормыш иптәшемне, әнкәебезне, сөекле әбекәебезне без чын күңелдән котлыйсыбыз килә. Ул безнең алтын куллы хатын-кыз. Өйдә гел бөхтәлек, татулык, матурлык тантана итә. Аның шул кадәр тәмле пешерүе бар якыннарын, туганнарын түгәрәк табын артына җыюы үзе бер бәхет. Сөеклебез безнең. Бүген чын күңелдән һәр вакыт ярдәмгә ашыгуың өчен рәхмәт әйтәбез. Балаңа гомер биреп, матур балачак бүләк иттең. Хәзер оныкларыңа газиз әби булып яшисең. Алар синдә җаннарын кызганмыйча, сине яратып, сиңа ашкынып яшиләр. Кой арада ничек өлгерә торгандыр безнең әниебез. Хәзер генә аның бар якка да тырыш һәм өлгер булуын аңлыйбыз. Әнкәем минем, үзе ашамыйча миңа ашатырга, кимичә миңа кидерергә, күрмичә миңа күрсәтергә омтылды гел. Әткәебез белән укытып, тәрбия биреп, мине олы тормыш юлына бастырдылар. Барысы өчен дә мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Матур гомер бәйрәмең, юбилеең котлы булсын, газизыбыз. Саулыкка төренеп, әткәй белән бергә безнең бәхеткә озын-озак гомер итегез. Кояш нурларына тиңләп, әнием, сыенамын җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең, ям өсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең, көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатларда. Сер бирмәдек авырлыкка янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә диеп әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда барыбызны кычып назлыйсың. Ылыгайдык күптән үзебез дә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Моңсулана да күңелең, безгә елмая күзең. Ниләр белән чагыштырыйк синең йөрәгең кешең. Шишмә суы кебек йомшак әниемнең күңеле, язлар таңы кебек назлы, күз карашы сөйкемле. Синең кебек бер кем ярата алмый, газиз булган оныкларыңны, синең кебек бер кем бирә алмый, иркәләүне, сөю һәм назны. Кадерле Зәйнәп апа, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз сезне яратып, сезгә сыкланып, сездән яшәү кеше алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә якыннарыгыздан бүләк булып бара. Yazdan ceyler, közüler, kışlar, mizgiller kebek kine. Uzalarda giderler şul, yeri berbersine. Elgine gülgenirek, şav şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koy arada, eğlendiler almağa. Şeşekli yazlarla, şu şeşekler koy arada, eğlendi
almalarım Duyula salkın jiriga Tutup kalasılar kile İrterek diye diye Elgini kürgenini Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Elgini kürgenini Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Değerleşken olmalarga Gübelekte kar yava Eygınırım nişleven bu Aşıgasın kaylarga Elgini gürgenidik Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Elgini gürgenidim Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Eğlendiler almağa Ey gümrüm